бер хитны язып ата, киләсе солянкада тыңларсыз, Алла бирса. Ә менә хәзер сәхнәгә, ну, бик текә җыр чыгачак. Дөресрәге, җырчы башкарачак ул текә җырны. Ни өчен текә? Чөнки ул Мәскәү аранжировкасы. Теләсә кемгә шундый селкетерлек хит. Кара әле ул Мәскәүгә хит яздыру бик кыйбат тору. Миңа, мәсәлән, бер җыр фатир бәясе тора дип ишеткәнем бар. Әйе, минемчә, Мәскәүдә фатир сатып алганчы, бер кечкенә генә утрау алуың арзанрак калачак. Чынлап та, менә нишләп кызыгалар да шул Мәскәүгә? Мин, мәсәлән, үзем бер генә кызыкмыйм. Казан үзенә егет, искиткеч гүзәл башкала. Шулай бит, хөрмәтле тамашачылар? Шулай! Андагы бөкеләрне генә әйтәбез дип. Ә, бөке дигәндә бер танышымны, дустымны, салган килеш полицейский машинасына утыртып алып киткәннәр. Шул бөкеләрне узып, Мәскәүнең икенче башына җиткәнче айныган! Я, аның өчен метро бар, Фәнис, метро. Ә менә метро йөрешен туктатсалар, минемчә, 80 процент кеше үзенең кайда яшәгәнлеген анда таба алмаячак гомумән. Шуңа күрә Мәскәү инде ул Мәскәү. Безнең үзебездә яхшырак, ә менә Мәскәү җырчысы биредә. Һәм безнең метролар йөреп торсын, поездлар очып торсын дигәндәй, чират. Поездлар йөреп торсын, самолетлар очып торсын, Мәскәү кунакларын үзебездә күрергә без һәрвакытны шат. Мәскәү җырчысы!